Ләкин сүз алып торган шәһәрләрдә, чөнки безнең тема шунлыкта безнең чыгыш лекция башлана мин беторган кафедра турында. Шул кафедрада безнең халык студентлар өйрәнгән фән турында, чөнки безнең фәнне бик күп шәрәҗәттә Аңгымен аңызы бірінші білмейді. Екіншіден білсілер де нешіктер аңы теге атрап қарайлар. Көп күші өлі мәселен біздің зерәңішілер, біздің кабинет зерәңішілер, соңырақ священник, мұла болады екен. Мен қорқамын біздің студенттардың священник болуы, неке мұла болуы. Лекен нашондай көптерлі бар стереотиптар біздің турында. Мұнан тышай біздер бар теология деген юнәліш. Ан турында біздер бар, заңгерге сөздермен өстіпті халық елден теология falan. Teologia bunlar dinin özü bütün. Yoksa biz yani değil, Moskva'da, Antakya'da şolay var. Teknik üstüne var teologia. Andayda teologia. Kısacası bizning mana religiya degan fan narsa öyrənə ham başda əlbəttə banka çıxan turda bir söydürmən angliyə şolay qiziqli narsa öyrənə, aның işinə neçə fan kerak, ham ne üçün din yox, ham ne üçün dinlərdə öyrənişən religiya şolay yox degan soruğa cavab olur. Şunday qiziq rənglər kelib çıxar. Lakin başda men məqsədim termin turunda, çünki bizning termin ol Dərxəstə tüyür oldu, dərxəstə tüyür. Lakin zat terində religiya sözünün tüyür konkret tərcüməsi yox. Мен де мына шығыштың атамасына исеменә religiya degan сүзне кеттім, чөнки дин белгечлеге дисәң, без алма кирәк безнең шулай булалар, священникларны, теологлар хисапсында ганда Хамид Самигольный булган икән, һәм башка анда булган икән, Курая Хамдерей, һәм башкалар. Шунлыкта Шунлыкта инде бу сүз менә инглиз телендә безнең бирелә religious studies дип Alman telində olana, başlaraq olan, birinci olan Alman telində olmamışa religion sözünün şaft ismi bilən. Rus telində soran xalqa, sonra religiya degan dinlərini öyrənu, dinni öyrənu, din turunda fən degan şunday sözlər var. Tatar telində min adətdə özüm olan din bilimi degan sözünü, Tatar forumda tərcümə etkənləri bir vaqtdan dinlərini öyrənu kafedrası deyib. Lakin də asıl olan şolay din bilimi, dinlər turunda bilim, lakin dinlərini öyrənişir şunday bir fən. Bu fən turunda, bu elmi öyrəniş turunda материаллар көріп шыққан сайын бұғатта енді олайша шығалар тартылды әдіхайат көп болып мына енді біздің фәннің қысқаша атамасы барға келер бәлки қайет алайса біз ертең болып береді біздің шулай алтыға естер шығанда алтыға религия тарды Хамиді мына біздің фәннің неге салашысы ол мына Маркс Мюллер есімді кіші біздің фәннің атасы Ол бына 1970 елда данлык сүзләрне әйтә, кем бер генә дин белән таныш, шул бер диндә белми. Бuna бу сүзләр бәлки сезгә таныштыр, аны әйтергә хәзер лингвистика белән белә, шул телләрне белми дигән мәгънәдә. Һәм бу бик тә кызык хәл, чөнки менә бу Макс Мюллер ул шунлыкта булган лингвист, филолог, санскритолог, санскрит телен өйрәнгән һәм индолог, ягъни Индияны, Һиндстанны, һиндусларны, аларның диннәрен, яшәешләрен өйрәнеп анда Европа халкын, Авропа халкын бик күп төрле яңа ачышлар белән таныштырган кеше. Һәм инде ул 70 елда беренче тапкыр куллана религиоведение, study of religion дигән сүзне, диннәр турындагы фән дигән сүзне. Ул инде алман милләтендә булса да, ул яшәгән, иҗат иткән Англиядә, шуңа күрә инглиз һәм алман белән әйтәләр. Һәм инде аның менә безнең фәнгә бирешү, ягъни ул беренче булып әйткән, dinlərini öyrənərək kərək. Dinlərini, yəni bir dinlərinə түгел, dinlərini çağışdırıb öyrənərgə həm lingvistikada məsələn bizim var bit. Tatar dili, başqurt dili, özbək dili, alar birləşə türki tillərə, türki tillərlə tam birləşə Mongol dili, məsələn, Rus dillər kirə Altay ailəsinə. Anda nәq şunday prinsip boyunca ol dinlərini də ailələrə birləşsə təqdim etkən. Onun üçün ol təqdim edə birinci adda dinlərini çağışdırıb öyrənərgə. Yəni yasarğa komparativistik düşündülər, həm bu dinlər bilimi tarixində birinci şunda iştirak olan şunda dinlərdə çağışdırıb öyrənu. Bu elək də bulmayın, bu da iyi bulmağın tügül. Lakin o vaxtda din bilimi tənə bulmağın. Tekşirlər, onun mütüqləri şular bulmağın. Həm bu nə bu şəxət bizning hənimizgə negiz salıb Avropada davış qutlara, olayğana toy xəttə Rusiyada, çünki Rusiyada məsələn Samail deyən bizning yazıçımız, Angelimiz konservator.
славянофил дисрага. Ул шулай бисен хат яза, Шамиллерга, әфәндем, сезнең, конечно, кызык ди, эшләрегез, ләкин без менә килешми түгел, сез бөтенләй диннең барга килгәндә Аллаһның ролен аташасыз, булай. Ну, монда башына шундый зур каршылык, диннәрне өйрәнү мөмкинме? Моның өчен әги тагын да тирәнрәк сорау, христиан дине өйрәнеп буламы? Булар бит барса христианнар, Авропа кешеләре булгач, алар я протестантлар, я католиклар, монда атеистлар кадәр түгел. Һәм инде аларның теге үзләренең тирәнрәк сорау, алар үзләренең диннәрен шулай өйрәнә алалармы? Ләкин монаршинда, ләкин шу беренче вакытта инде алар менә шөгыльләнәләр беренче чиратта үзләреннән бик еракта булган диннәрне өйрәнү белән, ягъни безнең бу картинада сурәтләнгән Колумбның Америкага кунакка килүе, үзе белән бу ятып килә. Ну бу шундый бик эрелек атырып торган картина дигән. Үзе белән килә, мәсәлән, рухани. Менә бу бөек географик ачышлар вакытында Авропадан килгән сәяхәтчеләр үзләре мәктәпләр яңа диннәрне һәм алар үзләре белән яңа динне христианлыкны һәм үзләренең тикшерүләре вакытында көндәлекләрендә язмалар аркылы анда сәяхәтнамәләре белән алар шушы басып алган кунакка килгән җирләрендә булган төрле диннәр турында, халыклар турында мәгълүматлар калдыралар. Бу була Авропаның Америкага килү белән дә, Австралиягә килү белән дә моңарчы аңкыда шундый хәл безнең чит җиргә кунакка баргач, сәяхәткә баргач, андагы халыкларның диннәре турында мәгълүмат язу безнең булган, мәсәлән, монголлар чорында, мәсәлән, Марко Поло килгән безнең монгол империясының башкаласына карап торырга, яки безнең гарәп сәяхәтчеләре килгәннәр бу тирәләргә, мәсәлән, монда булган халыкларның дини ышанулар турында язып калдырганнар, күпләр язып калдырганнар. Кыскасы безнең бик узак вакыт дәвамында 19 гасырга кадәр фәндә барган шундый процесс эмпирик материал җыю. Мәгълүмат җыела, инде мәгълүматтан уже баш әйләнә башлый, нишләбезсең, һәм менә акчыкта баша идея, менә бу мәгълүматны инде системага салырга, эшкәртергә, буларга. Һәм беренче чиратта безнең алда торган сораулар анда инде саф дин каян килеп чыга, һәм диннең беренче формасы нинди дигән сораулар. Моңарчы бу сорауларны узаткан булса, фәлсәфә фәне, менә 19 гасырда менә бу Мюллерлар вакытында бу фәнгә инде безнең бу сорауга җавап бирүгә керешә безнең инде религиягә дин белгечләре. Әйе, менә фән китүдә менә шушы фән безнең нәрсә өйрәнә. Ну, шушы фән нәрсә өйрәнә дигән сораулар җавап биргәндә без шуңа тиешбез. Дин дигән әйбер дөньяда ниндидер объектив рәвештә юк. Ягъни без әйтәбез дин дигәнме? Мәсәлән, бар, дин дигән сүз бар, әйме? Шушы сүзгә туры килгән объект дөньяда юк. Ягъни без барып сөйләбез динне, ләкин без карар килеп тотынабыз анда ислам дине, христиан дине, православларга, католикларга, анда пастафарианнарга, анда түбәтәйгә, мәчеткә, ширкәгә һәм башка. Диннең элементлары бар, төрле диннәр бар, ләкин конкрет рәвештә менә дин дип тотып бирерлек әйбер юк чынлыкта. Һәм шул рәвештә менә без аерып, менә фәннәр дөньясын аерып, менә бу чиста религияведение, ягъни дин белеме, диннәрне өйрәнү фәнен әйтерлек берәр дә юк. Чөнки менә бу Мюллер мәсәлән язган дин белеме турында, ләкин ул беренче чакта филолог, аның кулланган ысуллары да шулай лингвистик ысуллар, ул диннәрне өйрәнгән лингвистик ысуллар ярдәмендә. Аннан соң безнең булган башка бөек дин белгечләре Дюркгейм, Вебер, аннан соң безнең феноменологлар чорында, Тайлерлар һәм башкалар, алар шулай ук я этнографлар, я социологлар, я тарихчылар, я кемнәр. Кыскасы, дин белеме дигән фән чынлыкта аерым рәвештә ул юк. Ул бик күп төрле фәннәрдән тора. Дин фәлсәфәсе, дин тарихы, дин социологиясе, дин психологиясе, дин антропологиясе һәм башкалар, һәм башка дигәннәр безгә кирә. Дин феноменологиясе дигән мәгънәсез һәм билгесез бер фән. Ул фән инде тарих дигәнә башларга тырышалар хәзер. Һәм бар шулай мәсәлән вөҗдан иреген өйрәнү дигән. Шулай алайлар. Бу күрәкме ул атеизм чыра калдырган инде. Диннең нәмдә сорау да Алла бармы дигән. Бу сорау чынлыкта дин белгечләре тарафыннан тикшерелде. Хәтта ул сорауга бүген үзен хөрмәт иткән фәлсәфәчеләр дә калды.
bu сорау провокационна берген. Шындыкта менә религияләрнең берсе дә Алла бармы дигән сорауга җавап бирә. Һәм буңа җавап бирә алмый дип санала, һәм шу сорауга һәр кешенең үзенең күңелендә җавап бар, аны ул үзенең күңелендә калдыра. Тикшерүләрдә без бу сорауга кабул итәбез башлыйбыз. Һәм диннең фәлсәфәсе дигән юнәлеш ул нәрсәне тикшерә, аның өчен кирәк булган сораулар. Алланың барлыгы турында дәлилләр, андый исбатлаулар бар, фәлсәфи исбатлаулар бүтән тарих дәвамында төрле чорларда төрле фәлсәфәчеләр, галимнәр тарафыннан биргән дәлилләр бар. Аларны өйрәнү, аларның ниндәй нигезләрен өйрәнү, табигый дин дигән күренеш бар, ягъни дин ул, ләкин монда Аллага ышану бар, ләкин Аллага ышану ниндидер китап, Коръән китаплар белән, ниндидер дини идеялар белән башка килеп чыккан. Менә шундый күренешләрне өйрәнү кебек нәрсәләр кешенең дингә сәләте, мин шушы рак юнәлешкә кире барам. Кайбер кешегә каян килә динилек дигән әйбер, ягъни фәлсәфи үзектән чыгып инде. Бу процесслар, бу сорауларга җавап бирә торышабыз, безнең дин фәлсәфәсе дигән. Һәм инде диннең тарихы, дин каян килеп чыккан дигән сорауга җавап бирергә тырыша иде. Узган дәвамында хәзер инде бик маташмыйлар, чөнки мәгънәсе калганда бар инде. Шулай менә бу шишми торган сорауларның берсе дин каян килеп чыккан дигән сорау. Диннең җавабы үзенең бер төрле, фәннең җавабы мең төрле, миллион төрле, ләкин төгәл җаваплар юк. Менә монда безнең Тайлер дигән шәхес булган, ул 19-нчы гасыр ахырында яшәгән, 20-нчы гасыр башында үлгән. Менә ул шәхес язган үзенең китабын, Переводный культы дигән борынгы җәмгыятьләрдә укыдылар. Һәм шул китапта ул әйтә, диннең иң беренче формасы булган анимизм, ягъни рухларга ышану. Һәм менә ул үзенең китабында, китабы белән менә бу диннәрне өйрәнү фәнендә барга китерә шундый бер тренд. Без эзли башладык, безнең элгәре булган галимнәр эзли башладылар, эволюция. Ягъни менә диннең булган беренче формасы, менә бер гади генә әйбер, тавындылар әйтгәндә бер рухларга, билгесез рухларга. Соңрак ул катлауына барды да шул күренеш, безнең барга килде, анда ниндидер югары рухка табыну, ягъни Аллага табыну дигән идея булган инде. Әки башка галимдә рух түгел, башта табынганнар тотымнарга. Әки табынганнар фетишларга. Әки табынганнар иң әүвәлдән үк Аллага, ягъни кешенең беренче дине булган Аллага табыну, бер Аллага табыну, соңрак шушы бер Аллага табыну урынына килеп чыга башлаган мәҗүси ышанулар. Ну, конечно, кызык әйбер. Менә шушы идея, менә бу соңгы идея ул теге дингә туры килә, шуңа теге без әйтәбез, Адам алейһиссалам, Аллаһ Тәгалә ышанган, ул Аллаһның пәйгамбәре булган. Шул дәрәҗәдә булган. Һәм инде католиклар шулай ышана да, беренче кеше әлбәттә Аллага ышана, чөнки Аллаһ барлыгын белгән. Менә шушы идеяны, промотеизм идеясы тайны бу. Вәл кешеләр Аллага ышана дигән идеяны үстергән Вильям Шмидт исемле галим, ул католик рухани. Ягъни аның тикшерүләре бик объектив булмаган, ләкин шуңа күрә инде аның теге соңрак тикшерә башлагач, аның инде әсәрләренең җитди фәнни нигезе булмау ачыкланган. Һәм инде менә саф дин дигән күренеш, шуңа теге менә диннең менә ниндидер беренче саф формасы нинди дигән сорауга җавап эзләгәннәр 19-нчы гасырда тарихчылар. Һәм инде аны җавап таба алмаганнар, билгеле, чөнки җавап табу өчен кешелек тарихының бик әүвәлге, бик борынгы фазларына керә кирәк, ул инде мөмкин түгел дәрәҗәдә. Шуңа күрә без беләбез, менә монда булган мондый тарих, монда булган мондый тарих, без чагыштырып куя алабыз. Һәм дин тарихының кызык бер үзенчәлеге бар. Диннәр тарихында булган уртак моментларны тикшереп, менә хәзер барга килгән диннәрнең киләчәген чамаларга була. Аз күп дәрәҗәдә. Теге без инде прогноз ясыйлабыз. Мәсәлән, безнең яңа дин барга килү процессы даими рәвештә бара, чөнки бик күп секталар килеп чыга. Менә ул секталарның теге кайсысы исән калачак, кайсысы юкка чыгачагын хәзер чамалау мөмкинлеге аз күпме бар. Теге адирәк шундый берләшмәләр, Казанда мәсәлән бит. Казанда мәсәлән безнең Хаус Нигәнең яшәкесе эшләп киткән иде соңгы елларны. Аннан соң бездә якын шәһәрләрдә тәгъш актив, Актанашта якын шәһәрләре актив. Шулай безнең бар иде безнең дини хәрәкәтләр. Әле теге легендар данлыклы хизбутахшылар, ваххабичлардан кала, безнең әле үзебездә теге Көнчыгыштан килгән, теге Индиядән килгән, менә кришнаитлар алар, аларны инде шимбә саен бераз безнең мавында алар бик популяр даими рәвештә эшлиләр.
Вот, менә аларның менә киләчәген шамалау мөмкинлеге аз бер бар. Дин социологиясе дигән юнәлеш, ул менә караз, ул кызык әйбер. Бер яктан бу дин белеменә керә, икенче яктан социология үзенә. Теге социолог әйтәләр, бу безнең фән ди, бу безнең юнәлеш. Без әйтәбез, что бу безнеке. Мәсәлән, безнең кафедрада менә социология, религия дигән әйберне, фәнне без өйрәнәбез 2 ел дәвамында, анда 1 семестр дәвамында. Бу безнең теге нигезен тәшкил иткән фәннәр берсе инде. Менә монда безнең бар ике кызык шәхес, Дюркгейм һәм Вебер. Веберның идеялары менә аны инде социология фәне бөтен юнәлештә бардыр ул. Гуманитар университеты һәрберсендә бар инде ул. Анда инде Веберны иштенә кешектер, аны җәмәгать белемнәре мәктәптә хәзер. Менә аның идеясы ул протестант этикасы турында. Ни өчен Америка һәм көнбатыш илләрендә конкрет Германия, Англия бик зур үсешкә ерештеләр бу әйтә. Дигән сорау куя ул. Һәм җавабын әйтә, нәрсәләр ди, чөнки анда протестант этикасы менә бу дөньяда уңышка ирешкән кеше, теге дөньяда уңышлы булачак дигән идея, менә бу кешеләргә мәҗбүр итә дигән ачыш ясый ул. Үзе ул алман кеше инде. Хәтерләм, католик протестантны. Ләкин Алманиядә гәрдә мәсәлән кайбер шундый бик ушеткәндә ярыйда теге протестант апаларны сөйләшсәгез, анда итеп әйтергә мөмкин, алар мәсәлән сез барасыз икән католик шәһәренә, анда бүленгән кайсы шәһәрендә кеше католик, кайсы шәһәрдә кеше протестант. Бу протестант кешесе шул апа әйтергә мөмкин сезгә католик шәһәренә барганда, фу, анда пешрак, анда католиклар дип. Анда пешрак сүзеннән теге, анда чисталык, шунда теге протестант шәһәренә караганда түбәнрәк булырга мөмкин. Католик кешенең дөньяга карашы ул башкачарак, ул бу дөньяга юнәлтелмәгән, теге дөньяга юнәлтелгән. Протестант кешенең асылда чыннан да теге дөнья өчен тырыша, ләкин ул дөньяда уңышка ирешкә тырыша. Менә Вебер шушы ачыклаган һәм аның менә бу хезмәте бүген дә актуаль булып кала бирә, һәркайда безнең фән кешеләре өчен. Дюркгейм дә шулай менә католик белән протестантны чагыштыру ничек урын тапкан, ул әйтә, ничек аның данлыклы теориясе бар, суицидлар турында, үзен үтерү турында. Һәм ул анда әйтә, католикларда үзен үтерү күренешләре сирәгрәк, протестантларга күбрәк, чөнки католикларның бар ширкәү, алар ширкәүдә яшәм усал йөриләр, аларда ширкәү мөһим роль уйный. Протестантларда ширкәүгә адым сайын, көн сайын барып бик мөһим түгел, һәм аларда социаль элемтәләр ул кадәр көчле түгел. Шуңа күрә анда кеше ялгызлыкка бирү мөмкинлеге күбрәк, шуңа күрә анда үзен үтерү күренешләрдә, анда инде ул Франциядә булган күренешләр буенча караганда. Анда шулай протестантлар үзен күрә үтерәләр. Бу шуңа да карасагыз, Финляндиядә бар. Суицидтар санында Уңышка ирешү дисә, ул духовный як или материаль як? Материаль як. Шуларда менә дөнья белән теге ике дөньяшка берләшкән, ул менә бу дөньяда шунда теге эшләргә кирәк. Ул безләрдә түгел, нәбият ул кальвинистларда конкретно кальвинизм юнәлешендә бик шагыш тапкан, анда гомумән бар идея определения, менә безнең язмыш алдан бигрәк тәрдир. Аларда бик югары дәрәҗәдә синең җәһәткә кермәячәгең дәхәл ителгән. Син нәрсә эшләсәң дә бер сүз әйтә алмыйсың. Һәм инде син бу дөньяда уңышка ирешкәнсең икән, син успешный кеше икән. Димәк, син дә эшләргә бар. Менә ул кызык күренеш шәһәрдә менә карасагыз, шул чорның бик күп байларына Аллаһ шунда протестантлар булган. Менә моңа охшаш этика ул бар безнең илдә булган шулай. Иске юлачларда, староверстларда. Һәм аларда ул шунда кызык күренеш, менә бик күп инсанлар Москвада мәсәлән Морозовлар булган. Алар староверстлар булган. Аларда шулай менә бу хезмәт идеалы үзгәрәк рәвештә. Католикларда хезмәт этикасы, хезмәт идеаллары яңа рәвештә уйлана башлый, бары тик шул 9 гасыр ахырында, 20 гасырда безнең социаль өйрәтмәләр урак киләләр. Һәм инде протестантлар бу мәсьәләдә шунда аларга киткән. Но психология инде ул шулай дин белеменең, диннең психологиясы дигән бер ул кызык күренеш, чөнки аны бүген инде директ аны үстәгә телиләр. Бунда безнең галимнәр Джеймс, Кларк, һәм инде безнең данлыклы Фрейд та шулай, Фрейд инде бүген дөнья кысылган инде. Дингә шулай кысылган, ул инде Алланың Алла идеясына бара килүендә үзенең теориясы күзлегендә аңлаткан, һәм инде аның дәвамчылары да Фром инде шулай үзенең теориясына кызык динне аңлата тырышкан. Менә бүгенге көндә менә бу юнәлештә кызык тикшерүләр бар. Бар инде безнең переживание, дини кичерешләр
Mesela Джеймс'ın kitabı многообразие религиозных переживаний деп аталат. Dini kişilikler var. Mesela biz tabiat kılanlar milli kişiler kişileriz. Яки mesela biz Менә шушы хисләр кичерткән вакытта баш минем кайсы зоналар актив икәнлеген теркәп карап, менә шу психологияны, дин белемен һәм нейротикшенләрне бәйләп, менә бу үскәндә баш миендә дин пайда урнашкан дигән сорауга җавап бирә. Ну, бу кызык дәреш, безнең киләчәктә бәлки нейрорелигия Şanda o bit kızı gibi bir işin kişi Allah'a şanan, bayan kilama Allah'a şanan. Çünkü Allah'a şanın ideyası, kişilerine şanın ideyası gibi değil. Eki ya da kamızlığa şanın ideyası gibi değil. Bütün başka derecelerde gidiyor. Ama bu bizim tabiatta bayan kilgen diye soruğa cevap. O dinlerin üzerinde buna cevaplar bir hesap. Lakin fen dinin işinden cevaplar atılmıyor. Ana kirek objektif cevaplar. Ama bu cevaplar biz izleyip şu an kadar bizlere hemen bir grup tabalara basarız. Felsefe bu cevaplar izleyip. Belki менә шушы нейротикшенләр җавап бирә алар. Антропология дигән әйбер инде аны этнография дип карарга мөмкин. Борынгы мәктәптә диннәр һәм яңа дини хәрәкәтләр һәм магия күренешен тикшерә. Бу башка төрле төшенчәләр бар. Бу инде теге популяр төшенчәләр берсе. Магия инде бу Гарри Поттер түгел. Бу борынгы Bu türlü halklarda bulgan tılsımga şanılar, sihir yolları bilen belli tekşünler, менә бездәге bu бытовой магия, bu күндүреш магиясы. Моннан тыш әле безнең бар борынгы җәмгыятьтә динләр сайы бер күренеш инде менә бу бергеннәрнең безнең әле бар яңа дини хәрәкәтләр, әйткәнчә менә бу кришталь ташлай яңа дини хәрәкәтләргә керә, әлегә һаман юксәйләр бер гасыр үтте. Моннан тыш әле безнең менә 15-20 ел бик барга килгән секталар да бар. Ул, мәсәлән, бар шундый, мәсәлән, исемле түгел. Ләнди адепты фиолетового пламени, шунда сияющего фиолетового пламени дигән шундый бер секта бар Маракешка. Кызык кешеләр, аңа сайтлар да бар, ләкин кызыгалар, ләкин куркыныч. Аларның бер идея бар, теге кояш белән тукланган турында. Шулай аларның теге кояшка тукланып, җитди зыян күргән балалар да бар, мәсәлән. Но менә бу яңа дин хәрәкәтләре алар белән кызы, икенче яктан аларда бик күбесендә биркәулла инде куркыныч элементлар да бар. Деструктив элементлар ишәрлек. Менә бу кыямәт көне белән бәйләндә, кыямәттә куркылган яшелүчеләр, мәгълүматларга җаваплар күрүчеләр. Кыскасы аларны өйрәнү һәм алар өстендә эшләү кирәк. Бар безнең шундый яңа дин хәрәкәтләр экология белән бәйләндә. Ну, уйлап карасаң, бөтен күпчелек вегетарианнар һәм пишталар Bayda biraz sıkıntı. Ben şunu etkilemişim şimdi yaңа dinler, pseudo-dinler, minimal din, dinsiz din degan narsalar turunda. No, yaңа dinler ol etkilemişim şimdi sektalar da kirəm ona. Bundan tış bizning bit 19-nчы гасырга кергән секталар инде бүген аерым din рәвешендә. Менә бу япош хәтләр инде ул аерым din дип әйтергә мөмкин аны. Гәрчә без хөкүмәт аны таламаслар din дип, ләкин инде яңа әйтергә бу аерым din хәрәкәт. Безнең бар саентология дине. Бу саентология Scientology şu kadar katlaулы һәм şu kadar lobby җыйган үзеннән. Әгәр дә сез бүген берәр Scientologyга каршы берәр җитди хезмәт ясыйсыз икән, аларны тыю өчен эшлисез икән, сезнең эшегездә проблема булачаклар, гаиләгезгә проблема ясаячаклар, сезне акылдан итәчәкләр, матбугатта, сезне анда эшегездән үстләрдә төрле эшләр башлаган көннәр һәм башка. Менә бүгенге көндә шушы Маҗаралар аша үтәргә мәҗбүр безнең комитетның башлыгы. Ул аның язган экспертизасы нигезендә Мәскәүдә Scientology ширкәү дигән оешманы дини оешма буларак теркәүдән башлаганнар иде. Ничек башладылар? Чөнки, ул оешма шөгыльләнә. Нәкъ әйтергә, сез мәшәкилегез, намаз укыган өчен акча түлисез. Бу инде дини оешма мондый әсәрләр бу коммерцияль оешма булат. Scientologlarda бар адитинг дигән әйбер, адитинг бу дини йолага якын инде ул шәмәгасендә һәм чанда ул дини йола рәвешендә үтә. Ул түләү белән анда 6-7 мең кимендә җитәсе. Менә шушыга бәйле рәвештә экспертиза итәргә инде бу дин түгел, бу дини оешма түгел, коммерциаль оешма дип. Һәм инде Scientologlар яктылар, шуңа хәзер безнең әле һаман бара маҗаралар безнең кадәр башланган көннәрдә җәфалар инде. Аны матбугатта, төннәрдә Кыскасы, менә шу кадәр куркыныч бара мөмкин, теге яңа диннәр.
Псевдодиннәр дигәнебез инде ул токмашка табынучылар, мәсәлән, джедаистлар дине, ул шулай аларның хәрәкәте бик көчле. Бәлки без башка килер Гарри Поттер дине, Гарри Поттерның фанатлары бераз картайгач, хатта кенә үткәч, бәлки андый динга килер. Һәм алар шундый ясалма диннәр алар бар, менә гыйлемдә без шәһәне мәкаләләр турында, анда укырам ки, анда хәтта алсу төстәге бер-берегезгә розовый единорогка табынучылар да бар. Ул бик көчле дини хәрәкәт. Минималь дин дигән күренеш бар. Минималь дин нәрсә ул? Сез Аллага ышанырга мөмкинсез, яки Аллага ышанасыз дип фәрештәләргә, ләкин сез дини түгел, сездә дини бер гамәлләрдә юк, сез ләкин сез ышанасыз дип фәрештәгә, яки дип Аллага гына, сездә шундый минималь дәрәҗәдә инде. Менә моңа бер мисал бар, ул хәтта да бар шундый күренеш, религия без Бога дигән, менә динсез дин ул шул инде. Менә сездә диннән бер элемент та юк, ләкин сездә инде затка ышану бар. Яки хәтта ул затта юк, сезгә кирәк фәрештәләргә дә, фәрештәләргә ышанасыз. Менә ул бар сәлам бар бер кино, Небо над Берлином. Вот. Менә анда мәсәлән фәрештәләр бар, димәк фәрештәләр. Менә бу фәрештәләр без кавы тавында без кавы тазарны шундый персонажлар буларак, менә бу ул әсәрдәге персонаж системасында Аллага урын юк. Анда Аллага фәрештәләр бар, ләкин аларның хуҗасы юк. Шундый. Менә бу минималь дингә бер мисал. Анда сынтанда Нәрсә супернечер булар мәсәлән. Естественно, тегендирам дигән шундый. Монда конечно буларак. Бу мен гайбутта дин ул. Байрам. Кызганыч тарихы. Вот. Токмашка табылучылар бу кызык күренеш. Бу мисал ясалма рәвештә махсус төзелгән псевдодин, квазидин диннарны. Аның ясалма максаты ул пародия ясау диннәргә. Менә мәдрәсәгә безнең 15 ел элек Эльмира апа Диятуллина бик каты тырышып инде Россия хатын-кызларына, мөселманнарга яулык белән паспортка фотога төшеп мөмкинлеген ялап алганнар иде. Шушы елларда шушы дингә дигән кеше ялап алды Австриядә рөхсәт үзенә душлак киеп фотога төшергә. Паспортка. Аның бар ID, ну, машина өтүче талаплыгы, анда аның паспортта душлак белән фотосы чыгар. Шунда ул аның дине шундый. Ул испатлады, ул судлар аркылы үтеп, аның дине шундый булып испатлады һәм аның янында фотосы бар. Бүгенге көндә Мәскәүдә бар Московская Пастафарянская, Российская Пастафарянская церковь дигән оешма. Алар шаяралар. Анда бар бала чагаларда менә бүгенге көндә Россиянең патриархы, шушы Пастафаряннарның җитәкчесе 16 яшьлек егет. Алар шунда атеистлар. Ләкин диннәрдән шулай көлү яки шаярту өчен инде алар шундый диннәрен уйлап чыгардылар. Аларда инде җылга күрсә изге көн. Анда аларның изге алар берсе ул макароны шау, аша шау серияләр. Чөнки аларның Алласы шаган макароны монстры шатырган макарон шатырган токмаш монстры. Менә ул анда токмаш шеме паста инде һәм тифсели сөйләгән. Бу шундый антропоморфик образлаган нәрсә. Ну, кызык инде әлбәттә, ләкин уйлап карасаң, кешеләр нишисез сезнең эшегез югарлар инде. Һәм менә быел җәйгене, бәлки инде сайтында укасыздар, җәйгене безнең Казан янында булды туй. Беренче пастафария. Саный душак не. Машалла. Кызык кешеләр бар. Ну, КФУда безнең инде мактанып китеп, безнең кафедрага булса, безнең КФУда дин белеме кафедрасы ул 3нче елдан бирле эшли. Ул инде башта фәлсәфә факультеты эчендә иде, хәзер ИМК дигән зур һәм сәясәт турында. Фәлсәфә ИМК КФУ уже бизәтү. Анда безнең өч юнәлеш, религия юнәлеше, дин белеме үзе, ислам теологиясе һәм христиан теологиясе. Теологлар безнең священниклар түгел, исламны яки христианлыкны бик тирәнтен өйрәнеп, аның теологиясын, руханиятын, илаһиятын бик яхшы дәрәҗәдә белгечләр. Бездә бар магистратура, анда шулай кызык юнәлешләр, анда конфликтлар турында, һәм дин, ислам теологиясе, анда кызык юнәлешләр бар иде һәм бу бездә бик кызык, чөнки безнең магистратурада укыйлар безнең укучылар. Шулай әлегә шулай. Ну, анда мәсәлән
кафедра башлыгының урынбасары ул өйрәнә магистратурада бер фән кем укымыш. Ягъни алар әдәп булманы төзүче бар. Чөнки безнең әлеге фәнне Россиядә ана 25 генә ел. Казанда әйткән шунда 11 генә ел. Шуңа күрә әле әлеге кафедрасын бетереп, диплом алып, мөгаллимлек эшен алып барган кешеләр университетта алар түгел. Менә шуңа күрә безнең укучылар яңадан диплом алган. Шуннан икәү бездә бик гаҗәеп кызык шәхесләр, бик кызык шәхесләр, каршылыклы шәхесләр. Бездә мәсәлән, анда кафедрада бер студентны утырган көндә ике кеше алар ikisi iki türlü layıkta tabii mesela birisi Müslüman, birisi Hristiyan sanlaşılan aslında normal demiş. Bizde var da Pakistanlılar, var Pravoslavlılar, ateistler, Müslümanlar, başkalar. İşte o şeyler, kuşlar arasında var Yahudiler, Hristiyanlar, Katolikler, Müslümanlar şu an türlü kategoriyada. Hem ne anda bir meseleye anda bir bizim kavgadan oturan iki paraşlı kişi birge tatlı bulup yaşayıp işki alanı. Şimdi sonunda yıllarda umlaşkan şunda dostluk. Bizde var bir metodoloji, hem var bizde Ustaray isimli klub, anda indi kebetler bulan. Bizim var modelleştirme kurulan dersler, anda indi biz türlü situasyonlarını modelleştirebilirdik. Şehirde var diyenler İslam, Müslümanlar, anda Hristiyanlar, intersektalar, mer, itibariyle bu işi oynayız. Hem biz anda bu market değil, bu anda yürüyüş sanırım. Bizden yanına var ya da bizden olmadı. Bizden yolu kullanmaz masterclass. Нужно исторически. Anda bütün tege bizim 60 etaş. Anda polе. Payda anda var da dediğiniz kuşlar. Payda var da dediğinde işlerinde meşit. Bayar tamam mesela. Kıskası şimdi bir kızık formatta biz sakre parayız. Tege biz ne anda jiyip payda sektora jiberip bir başarı var bulaydı. Rakırımız bizden fazla eser şaparıyız. Kıskası nişik buluralabız, şulay milyardlı ileride kurşağız. Naş olarak halle var için.